Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Илдус әфәнде, bizim студияга килгәнегез өчен рәхмәт. Менә кешеләрне таныштырып киттек инде. Тарих фәннәре докторы Шиһабетдин Мәрҗани исемендә Тарих институтының яңа заман тарихы бүлеге мөдире. Сезнең хезмәтегезне беләбез, без олы хезмәтегезне мәчетләр турында, әйме? Менә шушы хезмәтегез турында сөйләгез әле. Гомумән, менә галим буларак шушы темага ничек кирип киттегез сез? Менә эстар таралганнан соң, Коммунистлар партиясе таркалганнан соң, элеккеге идеология юкка чыккач, тарихчылар яңа темаларны эшли башладылар. Беренче чиратта инде ул моңарчы махсус өйрәнелмәгән темалар, дворяннар турында, сәүдәгәрләр турында, руханилар турында, дин турында. Һәм инде шушы юнәлештә эшли башлап, Петербургта Россия дәүләт тарих архивына баргач, шушы мөселман институтлары буенча анда бик күп материаллар сакланганын күрдем. Һәм алар моңарчы өйрәнелмәгән иде. Менә шушы тема белән кызыксынып китеп, инде берничә китап чыгардым. Менә бүгенге алып килгәне ул Россиянең үзәгендә һәм Себер төбәкләрендәге мәчетләр турында һәм уларның мәчетләрнең төрле аспектларын яктыртуга юнәлдерелгән. Беренче чиратта аларның социаль яктан карау, икенче яктан аларны гыйбадәт кылу урыны, җәмәгать урыны, аның мәчетләрнең иҗтимагый һәм сәяси аспектлары һәм башка яклары архитектура ягыннан анда комплекслы каралган дип әйтергә мөмкин. Һәм миңа калса, бу юнәлештә хәзер эшләүчеләр бик күп. Башка диннәр буенча да шушындый эшләр бара. Булар барысы да совет чорында өйрәнелмәгән темаларны актуальләштерде һәм бүгенге көндә шушы яңа хезмәтләр нигезендә татар халкының яңа тарихын язып әйтергә мөмкин. Монда язылган әйберләр инде 7 томлык татар тарихына кирип китте. Моның нәтиҗәләре. Илдус әфәнде, менә безнең кайбер дин галимнәребез әйтә, дин әһелләрендә революцияга кадәр яки инкыйлабка кадәр безнең монда Татарстан җирлегендә 3000-гә якын мәчет булган дип әйтәләр. Менә сез галим буларак ничек әйтәсез? Күпме булса? Димәк, иң күп мәчет булай алып караганда губерналар буенча иң күп мөселман яшәгән Уфа губернасында. Һәм анда мәчетләрнең саны әлбәттә күбрәк булган. Икенче урында Казан губернасы торган. Гомумән алганда 17нче елга менә Оренбургский духовный собрание дип әйтәбез инде без. Аның карамагына кергән губерналарда 6000-нан артык мәхәллә һәм мәчет булган. Шу әйтәсе икенче төрле әйткәндә инде һәрбер татар авылында халык санынан карап 1 яки 2, хәтта 3 мәчет яшәп килгән дигән сүз инде ул. Һәр мәчет янында анда 2 яки 3 мулла булган, аның янында мәктәп эшләп килгән. Икенче төрле әйткәндә һәр мәчет булган җирдә мәктәп булу сәбәпле татарларда һәм башкортларда башлангыч билем бирү системасы инде аякка баскан һәм эшләп килгән дип әйтергә була. Менә без беләбез бит инде Казанны Иван Грозный басып алганнан соң мәчетләрне кырып бетергәннәр дигән, юкка чыгарганнар. Менә ни дәрәҗәдә бу авылларда калганмы? Менә сез әйтеп киттегез, авылларда калган дип. Чөнки Казан ягылганнан соң анда тагын 5 ел Казан сугышы бара. Шул вакытта җимерелгән авылларда да, исән калган авылларда да мәчетләр була. Без аны 1742 елда патшаның указы чыккач, ягъни яңа чукынганнар яшәгән авылларда мәчетләрне юкка чыгару турында. Һәр татар авылында бер зуратларда икешәр мәчет булуын беләбез. Чөнки рус колонизациясе актив рәвештә әле 18нче гасырда көчәеп китә. Аңарчы исә фәкать шәһәрләрдә генә руслар күп булалар, авыл җирләрендә тормыш элеккечә бара. Хакимият алардан беренче чиратта салым түләүне, икенчедән инде җәмәгать тынычлыгын тәэмин итүне сорый. Ислам дине руханилары хакимият тарафыннан танылмыйлар. Шуңа күрә аларга игътибар итми, фәкать патшага ант иткәндә генә канун нигезендә кешеләр
үзләренең ияләнгән дини традициялары буенча ан итәргә тиеш диелгән. Ягъни монда инде хакимият башка юл таба алмый, инкар итеп булмый, чөнки кеше ихластан падишаһка ан бирергә тиеш. Менә шул чиракта гына бу күзәтелә. Шул сәбәпле ислам дине һәм руханиларны һәм мәчетләрне 1742 елга 44 елга кадәр танымыйлар дип әйтергә мөмкин. Урта ил төбәгендә. Менә без беләбез бит инде Әбит патшадан рөхсәт сорыйлар безнең Таш мәчет салдыгында. Шуны да галим буларак тасвирлап китегез әле. Ничегрәк була монда? Кемнәр актив йөри бу эш артыннан? Монда димәк, менә 1744 елда указ нигезендә мөселманнар үзләренә яшәгән авылларда бер мәчет салырга хукуклары бар, әгәр дә инде анда 200-300 ират яшәсә. Бу бик зур сан. Шуңа күрә алар инде 4 авылга, 5 авылга берләшеп мәчетләр кора башлаганнар. Ә менә руслар белән яшәгән җирдә, башка милләт вәкилләре белән яшәгән җирдә мәчетләр төзергә рөхсәт ителмәгән. Айгына түгел, гомумән мөселманнарга таштан мәчет салырга ярамаган. Чөнки таштан салынган мәчет мәңгелек саналган. Православие дәүләте бит инде киләчәктә бүтән барлык мөселман халыкларны шукындыр турында хыялланган. Шулай булгач алар мәчетләре дә мәңгелек булырга тиеш түгел дигән фәлсәфә ята бу сәясәттә инде. Һәм менә Екатерина II Казанга килгән шул биредә агач мәчетләр булган. Алар берничәсе янган. Барыбер ничектер килешеп яшәгәннәр, чөнки патша үлеп китә, ант иттерә кирәк. Ант иттерү өчен кирәк мулла. Чөнки аларның диннәре мөселман дине, ул инде ничектер дөрес иттереп бу кешеләрдән бүтән Казанда һәм тирәктә яшәгән кешеләрдән ант иттерергә тиеш. Барыбер хакимияткә муллалар кирәк булган. Менә Казанга килгәч алган рөхсәт нигезендә алар инде ике мәсьәләне хәл иткәннәр. Беренчедән, татарларны бу вакытта күчерергә тиеш булганнар Поповка авылы янына, менә хәзерге Яңа Бистә тирәсенә. Алар инде шушы ике мәчетне төзеп, бу җирдә яшәп калганнар. Чөнки мәчет салынгач, ул җәмгыятьнеке, аны кире күчереп булмый. Икенчедән инде алар менә шушы Руш шәһәре янында, ул вакытта бит әле менә Казан шәһәре берәү булган, Бистә икенче булган. Алар аерылып торганнар. Шәһәрне үзендә төзергә ярамый, ләкин бу чиракта инде шәһәргә якын килгән җирдә төзеп куйганнар булып чыга. Менә бу сәяси мәсьәләне алар уңай хәл иткәннәр. Һәм әле шушыннан соң бит Казан архиерея хатлар яза. Чөнки аның янында гына чиркәү тора. Менә шушы әйберне күп тапкыр караганнан соң инде Екатерина II указ чыгара. Россиядә мәчет төзү мәсьәләсендә башка православие руханийларын катнаштырмаска. Бу әйберне фақат чиновникларны хәйтергә тиеш, дәүләт чиновниклары һәм инде мөселманнарга дин иреген тотарга рөхсәт бирергә. Шулай итеп, мөселманнар менә шушы 1767 елгы вакыйга нигезендә һәм 73 елда чыккан указ нигезендә шәһәрләрдә дә мәчет төзергә хокук алалар һәм ташта мәчет төзергә хокук алалар. Бу инде аларга киләчәктә тулы хокуклыкка ирешү юнәлешендә бик зур адым була. Аннары тема буенча түгел, тагы бер сорау бирәсем килә. Идүс әфәнде менә Әбит патша турында сөйләдек бит инде, безнең Казанда бит һәйкәл куймакчылар. Күпмедер өлеш халыкның моңа каршы куйдылар риза. Менә галим буларак сез, мәчетләргә өйрәнгән галим буларак фикерегезне әйтегез әле, сез ничек моңа? Монда беләсезме, монда бит инде бу әлбәттә сәяси адым. Менә бу көндә Россиядә империя рухын торгызу бара. Чөнки һәм бу әйберне безнең бу көндә ресурслар җитми. Промышленность алдыңга түгел, авыл хуҗалыгында шактый артта калган, хәрби өлкәдән кала, бит хәрби өлкә белән генә бәйләнмәй җәмгыятьнең алдыңгы булуы. Шуңа күрә хакимият бик актив файдалана инде үткән тарихыбызны һәм үткән Россиянең тарихы чыннан да горурланырлык. Анда бик матур сәхифәләр бар. Россия әйтегендә Наполеонны җиңгәннән соң гомумән ул бөтен Европа өстеннән хакимлек итә башлаган, аның сүзенә тыңлаган бөтен Европа кешеләре. Менә шундый матур вакыйгаларны алга планга чыгарып, инде патриотик тәрбия юнәлешендә һәм тарих хәтерен яңарту буенча шундый системалы эш бара. Мин үзем уйлыйм инде
Менә Казан егылганнан соң, татар дәүләтчелеге югалгач, акрын-акрынлап бөтен бер вакытта бит инде безнең феодал элитаны юкка чыгаралар. Ягъни алар юкка чыга һәм инде тагын әле ул вакытта да дин күтәрелмәгән була. Шуңа күрә Екатеринаның һәйкәлен куеп кына, миңа калса, бу мәсьәләләрдә нинди дә булса уңай фикерне әйтеп булмый. Ни өчен дигәндә, татарны крестьян халкына әйләндергән булалар. Крестьяннар алар иң аз хокуклы халык. Әлбәттә, крепостьләр крестьяннар булган, алар турында сүз бармый, дәүләт крестьяннар турында бар. Тулы бер халык крестьянга әйләнеп, гән килеш, әлбәттә, һәм шушылай итеп саламлар түләп яшәгәндә бу мәсьәләгә сак якын килергә кирәк. Чөнки безгә дин тотарга рөхсәт бирсә, шул ук мәсьәлә украиннарның анда күп санлы территориясын ул тараткан инде крепостьләргә әйләндергән. Шуңа күрә һәр төбәктә аңа караш төрле. Бу мин уйлыйм инде ничектер ул һәйкәл куйганда, ул барыбер беренче чиратта мәдәни яктан карап, аны исәпләп хәл итәргә кирәк. Чөнки бүгенге көндә сәясәттән караганда инде Екатеринага күп хәкә куелган. Бу әйбер белән маса кирәк дип уйлыйм. Менә сез бит инде галим буларак мәчет тарихларын өйрәнгәчтән бик күп җирләрдә булгансыз, әйме? Менә безне күбрәк Татарстан җирлеге кызыксындыра. Бик бурынгы мәчетләр кайда, кайсы районнарда урнашкан безнең? Санап китә алмассызмы? Ничек әйтергә сезгә? Бу көндә мәчетләрнең төп өлеше аларның төзелгән агачтан. Шул сәбәпле авылларда янгын булу сәбәпле аларның күбесе җимерелгән һәм дөресен әйткәндә 16-нчы йөзнең 2нче яртысы, 17-нче йөз, 18-нче йөздә караган борынгы агач мәчетләр сакланмаган дип әйтергә була инде. Шуңа күрә без бүгенге көндә сөйләгәндә инде күбрәк таш мәчетләр турында сөйлибез һәм менә Шиһабетдин Мәрҗани язып калдырган таш мәчет, гадәттә таш мәчетне салганнар бай күписләр. Һәм алар аны үзләренең нәселләрен, исемнәрен мәңгеләштерү буенча махсус эшләгәннәр. Һәм инде аннан соңгы буыннар, аларның уллары, аныклары шушы мәчетләрне карап, әтиләрен сөйтеп һәм бер вакытта җирле җәмгыятькә дә хезмәт итеп, алар шулай яшәгәннәр. Булай алып караганда иң күп мәчет әлбәттә Казанның үзендә. Чөнки анда менә 19-нчы йөз азагында һәм дөресрәк 18-нче гасыр азагында, 19-нчы йөз башында бездә бик күп мәчет төзелә. Ул бәйле татарларның Урта Азияга һәм Казак даласына барып сәүдә итүләре белән, Урта Азияга барып алар менә шушы андагы бай кешеләрнең ничек итеп үзләренең мәхәлләләрен кайгыртуын күреп кайталар. Һәм алар белән аларның капиталлары туплана. Менә шу капиталны алар күпләп мәктәпләр, мәчетләргә һәм мәдрәсәләргә сала башлыйлар. Булай алып караганда иң борынгы мәчетләр дип әйтергә сакланганы Оренбургның Каргалы бистәсендә. Аларда таштан салган мәчет, менә беренче салган мәчетләр дә әле бүгендә эшләп килә. Чөнки ул шулай ук бәйле теге үзәктән читкә киткән саен анда дин ире күбрәк булган. Һәм инде хакимияттә Урта Азия белән сәүдә иткәндә ул төбәкләрдә үзенең исламга тагын да яхшырак мөнәсәбәттә икәнен күрсәтергә тырышып рөхсәт биргән. Менә архитектура ягыннан мәчетләр бер-берсен кабатлыймы, ничек? Менә димәк, менә ул бит инде мәчет ул беренче чиратта менә хакимият күзлегеннән караганда җәмәгать бинасы. Ягъни анда билгеле бер вакытта күп санлы кешеләр кереп намаз укыйлар. Шул яктан караганда ул һәр төрле конфессияне ширкәвенә, шул исәптә мәчетләргә дә бер үк төрле таләп. Ул да булса, алар иркен булырга тиеш. Аларның тәрәзәләре зур булырга тиеш. Анда яктылык төшәргә тиеш. Анда пожар куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәргә тиеш. Ягъни ишекләр ачылырга. Анда бит ул вакытта утын якканнар. Пишләр дөрес итеп урнаштырылган һәм аларның морҗалары югары ук чыгып торырга тиеш. Манаралары нык булырга тиеш. Алар биек фундаментка утырып төзергә тиешләр. Агачтан салынган саенда.
Таштан салганда гомумән махсус кеше бирелгән. Махсус кеше таштан салганда барып күрсәтеп торган. Ягъни суганнан ул салгас, Шактый булган әйме. бу бит инде әйтәсе килә, бу хакимиятның җәмәгать биналарына булган уртак таләбе. Алар аны бүлеп карамаганнар. Икенче мәсьәлә, акчаны фақат мөселманнар үзләре түләгәннәр. Менә шушы рәвешле. Әле алай гына түгел, менә Николай бер вакытында шундый концепция керә, ул инде борынгы тарихны кайтару өчен дип, беренче чиратта Византия стилен кире кайтара. Шул вакытта Византия әйтегене монголлар ягына кадәрге булган ширкәүләргә ошатып сала башлыйлар. Шушындый ук яһүдләргә мавританский стиль дип махсус проектлар эшлиләр. Мөселманнарга исә гарәпләрдәге мәчетнең формасын алып, 8 кырлы мәчет төзүне мәҗбүр итеп куялар. Ягъни дәүләт инде ул вакытта архитекторлар күп булмаган. Шуңа күрә һәм ширкә биналарының, һәм үзләренең дәүләт оешмаларында махсус образ үрнәк планнар эшләтеп, шуларны таратырган. Ул бик файдалы булган. Ни өчен дигәндә, ул планнарны талантлы архитекторлар сызганнар. Һәм инде бер план булгач, аны төзүгә тагын өстәмә чыгым кирәк булмаган. Ләкин мөселманнарга менә 1829 елда биргән план ул берәү генә була. Инде шул гаризалар яза, алар 1943 елда тагын 4 төрле план үзләренә алалар. Анда инде манарасы бик итеп төзелмәгән, безнеке сыманда 10 метрлык, 20 метрлык. Бәлки стилизованный 1-2 метр, 3 метрлык кына эшләнгән. Һәм әйтергә кирәк, менә шушы хакимиятның күзәтү астында төзелгән планнар буенча төзү 1862 елда бетерелә. Һәм шуннан соң мөселманнар үзләре теләгәнчә план корып эшли ала торган булалар. Ләкин һәр планны аны губерналарда булган төзү комитеты карарга тиеш була. Менә шушы зәвык ягыннан, биеклеге ягыннан, һәм инде беренче чиратта пожар куркынычсызлыгы һәм ныклыгы ягыннан. Бу әлбәттә мондай хезмәттәшлек дәүләт өчен дә, мөселманнар өчен дә файдалы булганнар дип уйлыйм. Чөнки ахыр чиктә 62 елдан соң заказ биргән кеше барыбер үзенең тәкъдимнәрен әйтеп, шул рус архитекторына аңлатып, үзләре теләгән кыяфәттәге мәчет бинасын төзи торган булалар. Менә шундый очраклар юкмы? Татар мөселманнар белән чит ил архитекторларына мөрәҗәгать иткән шундый. Беләсез, менә бу көндә бит инде мәсәлән Казанны карасак, һәм Татарстандагы төбәгендәге барлык мәчетләрнең дә планнары архивта саклана. Чөнки шуның рөхсәте буенча, шул рөхсәт булгач кына мәчетне төзергә яраган. Менә Казанда Әҗим мәчетенең планы юк. Мин инде аны ничектер башка сәбәп, ничектер инде ялгыш кына да юкка чыккан булырга мөмкин. Ләкин ул үзенең архитектурасы аерылып тора. Чөнки аның ничектергә соң инде төрекләргә охшаган бик нәзик һәм биек манарасы бар. Беренче чиратта. Шуннан чыгып караганда, бәлки менә аны эшләүче архитектор ул шул Османлы ягыннан, Төркия ягыннан сәнгать һәм архитектура традициясен дәвам иткән кеше булырга мөмкин. Гомумән алганда, менә 20-нче гасыр 19-нчы гасыр башындагы төзелгән мәчетләрдән кала, барсының да кем төзегәне, нинди архитектор тарафыннан сызылганы билгеле. Менә ул шулай ук мөселманнарның һәм инде урыс архитекторларының үзенә күрә бер хезмәттәшлеге булып тора. Инде 20-нче гасыр башында кайбер губерналарда мөселманнар арасында да план төзү. Чөнки ул бизнеска әйләнгән була. Мәчетләр төзелеп тора. Төзегәннән соң инде күп миллион акча бирә торган балалар. Шулай итеп хезмәттәшлек барган дип әйтәсе килә. Менә архив материалларына күз салса, анда шундай бер чагылыш табаймы? Революциядан соң 1929-28 елларда гына менә гәҗитләрдә, вакытлы матбугатта мин имамлыгымнан баш тартам, мин муллалыктан баш тартам дигән сүзләр китә анда теге мәкаләләр бар. Бу нишләп шулай икән? Революция битен Совет власты бездә 17нче елда укытылачак. Димәк, монда сүз бара инде менә тоталитар җәмгыятьтәге идеологияның мөселман
күзаллауына нигезләнгән идеологияны җиңүе белән. Билгеле булганча 1918 елда декрет буенча дәүләт чиркәүдән, чиркәү мәктәптән аерыла. Ягъни бу беренче чиратта димәк Россиядә яшәүче һәм үсүче яңа яшь буынны дин әһелләре түгел, руханилар түгел, дәүләт мәктәбендә тәрбияләү дигәнне аңлата. Менә шушы, чөнки мәчет бит инде ул шушы мәхәлләнең архитектура рәвешендә чагылган бер бинасы гына. Мәчет эчендә руханилар хезмәт куялар, алар әхлак тәрбиясе белән дин гыйлемен тараталар, мәктәпләрдә укыталар һәм башка эшләр алып баралар. Менә 1928 елдан башлап шушы хезмәттәшлек яңа ясылыкка күчә. Шушы вакыттан башлап инде дини оешмалар, алар сәяси оешмага тиңләштерәләр. Россиядә бер генә сәяси оешма уңай, ул да булса Коммунистлар партиясе оешмасы гына, башка сәяси оешмаларга каршы көрәш бара. Икенчедән, руханилар җәмгыятьнең паразитик элементлары дип ялган ителә. Һәм моңардан тыш, менә бигрәк тә колхозлаштыру башлангач, аларны инде кулакларга тиңләп өстерәлә башлыйлар. Аларга хезмәт хакы түләмиләр, налоглар салалар өстәмә. Моңардан тыш инде биналарына тартып ала һәм ява башлыйлар. Менә шушы 28 елда башланган сәясәт, ул әлбәттә шулай акрын-акрын гына муллаларның үзләренең вазифаларыннан баш тартуга китерә. Алар шәһәргә китеп шунда я инде кара эшче булып кереп, яисә инде урам сыбырчы булып кереп, авылга китә башлыйлар. Һәм алар күрәсең инде ул вакытта туйганнар күпләр буштан кая барасың. Әйтик, 1937 елга менә Татарстанда булган 2550 мәчетнең 1500 ябыла. Бу саннар инде Уфа Башкортстанда 69%-ка җитә. Тагын да күбрәк. Ягъни илдә зур үзгәрешләр башлана. Бит бу мәчетләрнең һәрберсе янында җәйт мәктәбе була. Бер канатын дөньяви белем ала торган, икенчесен инде дини белем бирә торган кешеләр тәрбия итәргә мәктәп, татар телендә укыта торган. Аларның җитәкчеләре җәйт муллалар була. Инде кадимчеләрне җиңеп чыгып, үзләрен татар милләтенә хезмәт итәргә багышлаган кешеләр. Шул вакытта монда шусын әйтергә кирәк, мөселманнарның урта һәм тулы булмаган мәктәп оештыра кешеләре җитми. Чөнки дәүләттән аерылуы сәбәпле аларның артыкка финанслары юк. Совет хөкүмәте аларга һәм башлангыч, һәм тулы булмаган, һәм тулы урта мәктәп оештыра, милли мәктәп. Ләкин ул мәктәп атеизмга нигезләнгән һәм инде аннан дин кысрыклап чыгарылган була. Менә бу трай күренешләр, трай вакыйгалар әлбәттә менә соңгы вакытта авыллар тарихларын, мәчетләр тарихларын өйрәнә башлагач кире кайта башлады. Чөнки 36 елдан башлап ул вакытта әле һаман да мулла булып торган кешеләрне иң башта японнарга каршы шпионажда гаеплиләр. Аннан соң Германияга каршы шулай итеп шүкләп бетерәләр барсында. Әйтәсе килә инде монда итеп караш ул мөселманнарга гына түгел, бәлки православие чиркәвенә дә шулай ук, лютераннарга да, католикларга да бер үк төрле караш була. Алар барысы да шушы коммунистлар идеологиясыннан зур зыян күрәләр һәм зур югалтуларга дучар булалар. Һәм менә безнең бүгенге көндәге күп проблемаларыбыз ислам динендә. Шул ук дини белем бирү системасын яңа торгызу буенча, шул ук руханиларны тәрбияләү һәм аларның җәмгыятьтә тоткан урыннары буенча элеккеге традицияләрне үзелеп калуы, шушы катламның юкка чыгуы, мәдрәсәләребезне юкка чыгару, фақат анда Орта Азиядә гына бер мәдрәсә калдырып, шунда әзерли башлауга кайтып кала. Менә ул вакытта җибәрелгән яңгышлар бүгенге көндә инде менә безнең буын шулардан ничектер хәл итәргә омтылып яши. Кайта авазы бүгенгә кадәр килеп җитте дип әйтергә телибез инде. Әлбәттә шулай. Аннары без беләбез бит инде Бөек Ватан сугышы башлангачтан да дингә ничектер йомшак караш башлана. Менә ул сугыш темасы һәм кешеләрнең
дингә карашлары ул вакытта ничектер аның артыннан күзәтү кими дип әйтәсе килә, чөнки бу көндә инде ил башлыгы Сталинның да чиркәүгә йөри башлау турында менә мәгълүматлар бар. Чөнки күрәсең шундый кискен вакытта кешегә рух бирә торган, ышаныч бирә торган бер көч кирәк. Авылларда калган хатын-кызлар ирләре югалу турында, яисә инде уллары үлү турында хәбәр алган кешеләргә ул әлбәттә шундый бер ышаныч кирәк булган. Менә хәзер яңа хезмәтләр пайда булды аларда. Алар буенча караганда авылларда ират муллалар булмау сәбәпле, калмау сәбәпле хатын-кызлар үзләре мулла булып, зиратка барып, җәйкене гыйбадәт кылулар турында шундый кызык кына информация басылып чыга башлады. Бу әлбәттә шариатка туры да килми, ләкин алар барсы да халыкның дәрәҗәдә күңеле тартылган һәм нинди кризис хәлендә яшәвен чагылдыра торган миңа калса мисаллар. Менә сезнең бу саулык китабыгыз бит инде безнең галимнәр өчен, студентлар өчен тәгаенләнгән, әйме? Гади халыкны да кызыксындыра бит инде ул мәчетләр тарихы. Менә популяр телдә язырга теләгегез юкмы бу хезмәтне? Шуннан да андый проблема бар. Менә галимнәр язган хезмәтләрне укучылар сирәк. Алар студентлар, мәктәп укытучылары сайтта торса да әзерлекле кешеләр өчен. Ләкин шушындый әзерлекле китап язмыйча торып, аның популярлыгына күчеп булмый. Мин уйлыйм инде, әгәр дә шундый теләк заказ булса, әлбәттә аны язып чыгарга була. Гомумән алганда бу бик катлаулы һәм бик мин әйтәм сәяси тема. Менә без бит инде әйтәбез, Екатерина II 1770 елда чыгарганда шуннан башлаган дин ирге дип, чынлыкта муллалар арасында һаман да сөйләшүләр барган. Ни өчен дигәндә, Россия менә мөселманнар алар дөньяны өч өлешкә бүләләр. Беренчесе мөселман ил җире, икенчесе кафирлар җире, ягъни иман булмаган җир, һәм өченчесе сугыш җире. Менә 1552 елдагы сугыш һәм аннан соңгы восстаниелар инде аларның күзлегеннән караганда, безнең балаларыбыз күзеннән караганда ул сугыш җире булган. Аннан соң инде дәүләт динне танымаган вакытта аларга инде үзләренең гореф-гадәтләрен дини үтәргә мөмкинлек булмаган вакытта алар инде аны кафир җире, иман булмаган җир дип әйткәннәр, чөнки алар белән килеш санлашмаганнар. Әле аннан соң да Екатерина II динне торган рөхсәт биргәч тә сүзләр булган. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, шул ук 30 иманы язган, анда бит инде җума намазын укыганда хутба әйтергә кирәк. Менә шул хутба әйткәндә мулла, имам хатиб шушы дәүләтнең җитәкчесе исемен әйтергә тиеш. Кайбер галимнәр әйткәннәр инде, менә без хәзер христиан халкы, безнең үзебезнең бер генә түрәбез дә юк. Мөселман түрәсе булмаган җирдә ни өчен без җума намазы укырга тиешбез һәм инде үзебезнең дин форматында сәяси яктан буйсынуыбызны расларга тиешбез дигәннәр. Габдулла Курсави язган инде безгә берләшү өчен кичкенә авылларда да җума намазын укырга кирәк. Ул безнең рухыбызны көчәйтә, динебезне ныгыта дип. Чит илләрдә ул вакытта фақат шәһәрләрдә генә җума намазы укыганда, чөнки мәчетләрнең авыллардагылар сынаган 5 вакыт намаз гына. Менә бездә шушындый кризис вакытында, шушындый алдынгы карашлы кешеләрнең фикерләре белән барлык авылларда да җума намазы укыла башлаган. Менә шушы рәвешле, шушы мәсьәлә ул төбәй бер. Әгәр дә инде хутба вакытында мулла таный икән, дәүләт җитәкчесен кем икәнен, ул вакытта мәчетләрне төзү, муллалар билгеләү, алар үзенә-үзе техник яктан хәл итә торган мәсьәләләр. Менә шушы әйберләр акрынлап 19 йөзнең беренче артысында шушындый дискуссиялар аркылы муллалар үзләре килешеп, шуннан да безгә җума намазын укырга кирәк. Бу мәчетләрдә дигән фикергә килеп, инде Россия җирен алар мөселманнар өчен дин иреге булган территория, ягъни ислам җире дип таный башлаганнар һәм шушыннан башлап аларның хакимияткә
лай карашлар урнашкан. Чөнки мөселман менталитеты буенча, әгәр дә инде хакимият динне тотарга шарт тудыра икән, ул вакытта мөселманнарны таныйлар һәм аның законнарын үтиләр. Менә шушы әйберләр шуларның барысы да шушы мәчетләрнең төзелешендә, андагы имамнарның эшчәнлегендә чагылыш тапканда инде. Менә бүгенге көндә сез диния нәзарәте белән уртак эшләр, проектлар алып бармысызмы? Алар сезгә гомумән мөрәҗәгать итәләрме? Без менә конференцияларда арба очрашабыз. Менә узган ел бик актуаль булды аларга ни өчендер вакыф мәсьәләсе. Вакыф буенча мин аларга справкалар әзерләп бирдем. Анда бит әле менә мөселманнар Урта Азиядә яшәгәннәр, Кавказ артында, Дөнья Кавказда яшәгәннәр, тагын әле Казак даласында яшәгәннәр. Россиянең һәрбер төбәктә аның мөселманнар шариатка мөнәсәбәте төрлечә. Мәсәлән, безнең төбәктә шариат фақат гаилә мөнәсәбәтләрендә, мирас бүлгәндә һәм тагын милек бүлгәндә генә кулланыла. Башка өлкәләрдә бездә ничек әйтергә соң инде, дөньяви законнар өстенлек итә. Ә инде Украинага барган сайын, анда инде, мәсәлән, анда казыйлар, ягъни казый, судья шариат буенча шулай кайбер хөкемнәрне чыгара, ул әлбәттә теге кеше үтерү яисә шундыйлар буенча түгел, ә җиңелрәкләрен барсын да карап үзләре хәй иткәннәр. Һәм аны Русия законнары аларның тормышка ашыруын тәэмин иткән. Менә вакыфлар буенча аларны бездә танымаганнар, ә Кавказ артында яисә инде Кырымда, Азәрбайҗан якларында, Төнья Кавказда вакыф танылган. Менә хәзер диния нәзарәте шушы мәсьәлә буенча бер зур конференция үткәрде, бер семинар үткәрде, без анда катнаштык, үзебезнең фикеребезне әйттек. Һәм аның менә безнең белем ишетерләр микән, юк микән, аларның чектер һаманда шул шариат кушу, шариат буенча вакыф торгызырга тырышалар. Коръәндә вакыф турында бер сүз дә юк. Ягъни ул тормыш барышында калыплашкан һәм дини институтларга бүләк итеп бирелгән милек. Мин үзем уйлыйм инде, менә безнең бабаларыбыз, менә бит аның тагын бер мөһимиятлары, без ни өчен кирәк бүгенге көндә, менә бүгенге торган бөтен проблемаларны да безнең бабаларыбыз 100-200 ел хәл иткәннәр. Һәм уңай хәл чыкканнар. Ә без яңа баштан шуны хәл итәргә омтылабыз. Алар да нәкъ шулай итеп вакыфны күтәреп караганнар, хакимият әйткән, закон буенча ярамый, шуңа күрә тыябыз. Ләкин һәрбер кеше мәчеткә үзенең милкен бирә ала. Ширкәүгә биргән сыман. Ләкин ул аны кабул санала, без аны таныйбыз дигәннәр. Шуңа күрә шулай менә шушы вакыф исемен ишкән закон документын тутырганнар да мәчеткә, мәдрәсәгә бүләк иткәннәр җирләрен, йортларын, яисә инде кибетләрен. Аны мөселманнар үзара вакыф иткәннәр, хакимият инде аны таныган, бүләк ителгән милек дип. Менә минем карашымча бүгенге көндә Россиядә шариат законнары кертү мөмкин түгел. Шуңа күрә менә шушындай безнең бабаларыбыз уйлап тапкан юл белән аны рәсми рәвештә инде бүләк итеп, бүгенге законнар андый мөмкинлек бирә. Чөнки һәрбер община, җәмгыять ул юридик зат. Зур юрист шуны кабул итеп алып, үзенә беркетеп, ә инде андагы аның әгъзалары яисә инде руханилар аның белән файдаланганда әлбәттә үзләренчә файдалана алалар, аларыннан беркем дә каршы килмәй. Миңа калса менә шушындай бүгенге көндә һәм дини якны һәм дөньяви якны исәпкә алган, яраклаштырылган тәҗрибә бердән-бер теге милекне булдыру ягыннан әһәмияткә ия. Ни өчен дигәндә, бүген зур проблема бар. Беренчесе, мәчетләр яшиләр һаманда садака хисабына. Ягъни ул стабиль рәвештә килә торган табыш түгел. Ә инде ниндидер күчемсез милек булса, шуннан нинди булса табыш бирелә торган булса, ул вакытта аларның тормышлары күпкә җиңеләер, тормышлар стабильлек килер дип уйлыйм инде мин. Менә шул яктан караганда, әлбәттә, бигрәк шәһәр җирләре өчен бик актуаль. Авыл җирләре өчен дә без аны тәкъдимгә керттек инде. Менә бүгенге көндә колхозлар булган җирдә ул бөтен элек общинасыман. Шул колхоз аркылы аларга ярдәм итеп, килешүләр төзеп,
аны хәйтергә мөмкин. Мин уйлыйм инде акрына барыбер нинди булса форматта һәм борынгы вакыт менә шушы революциягә кадәрге булган замандагы тормыш тәҗрибәсен кулланып, алар оештырырлар дип уйлыйм. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.